көндә шаян алар коюда. Әйтәләр турысын, Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Компас. Барысында эшкә чакыр. Мин монда шайтан алгыры. Симка, Нолик, сез нишлисез биредә? Без Симка белән Нолик түгел. Без хәтәр пиратлар. Әйе, без пиратлар. Бүген без диңгезгә чыгабыз. Син безнең белән барасыңмы? Әлбәттә. Юк, ура түгел. Башта син сынауларны узарга тиеш. Син шундый әйбер табарга тиеш. Ул әйбердән башка диңгезчеләр диңгезгә чыкмый. Мин әзер. Ә ничек? Сызым буенча. Әнә ул. Ә ни өчен сызым? Шундый вак. Нишләп вак булсын инде? Ярты сәгать сызып маташтык без аны. Басып торган җиреңнән. Аха, димәк моннан. Шамалады бит. Төньякка таба бар да, анда күрерсең. Тукта, кая соң төньяк? Ул төньяк полюс ягында. Анда бузлар, ак аюлар яши. Ә төньяк полюс кайда икәнен мин каян белим соң? Компас буенча. Компас ул очучыларга, диңгезчеләргә кайсы юнәлештә очуларын яки йөзүләрен күрсәтүче җайланма. Җир шары бик зур магнитка охшаган. Ул ике полюслы, төньяк һәм көньяк. Ә компаста әйләнеп йөрүче ук бар. Ул ук магнитланган. Шуңа ул бер очы белән төньяк магнит полюсына тартыла, ә икенчесе белән көньякка күрсәтә. Анысын беләм мин, ләкин бездә компас юк бит. Ә без аны ясыйбыз. Нәрсәдән? Энәдән. Магнит белән магнитлыйбыз да. Ә ничек әйләнәчәк ул? Су белән тулган тәлинкәдә. Шулай. Хәзер энәнең бер башы төньякка, икенчесе көньякка күрсәтә. Ә кайсысы кая? Алай дисәң, бу якка барып булмый. Анда тәрәзә. Димәк, төньяк тегендә. Ушуй, миңа бу акыллы бәләкәш. Кайсыбыз бәләкәштер әле? Пиратлар бит шулай сөйләшә. Ярар, киттек төньякка. Төньякка таба барып, йоклап яткан аждаһаны күрерсең. Уфукта аждаһа. Әйтеп турма. Сулга борыл да 300 адым атла. Нише? 300. Үзем үлчәдем. Аха. Алайса, минем эшен ул 1, 2, 3. Хәзер килеп төртелгәнче агачка бар. Агачмы инде бу? Менә сиңа мә. Бу бит шин карап компасы. Пиратлар компас дип сөйләшә. Беренче компасны 1000 ел элек Кытайда уйлап тапканнар. Аның ярдәмендә Кытайдылар чүлләр буйлап сәяхәт иткән. 200 елдан соң компас Ауропада да пайда була. Шул ук Кытай компасы булдымы ул, әллә Ауропалылар үзләре уйлап тапкан, анысы билгесез. Фиксиләр аның төзелешен генә хәтерли. Ул калкавыч ярдәмендә суда бөтерелүче магнитлы ук иде. Соңыннан гына укны энәгә утырткач, компас хәзерге рәвешен ала. Компасның угы һәр вакыт төньякка күрсәтә. Әгәр диңгезчегә төньякка йөзәргә кирәк икән, ук күрсәткән юнәлештә йөзә.
көньякка кирәк булса, кире якка. Әтиең бу әйберне кичә кич алып кайтты. Син йоклаганда. Кая әле? Мин хәзер. Син кая? Ха, төньяк туры килә. Әлбәттә туры килә. Юкса ничек монда килеп җитәр идең? Хәзер минем компас кирәкме инде? Энәне урынына куй. Кодага күрмәсен. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә